Ауырлығын алдан ук белдек. Ни өчен? Чөнки менә әйткәнемчә беренче мәртәбә барам, миңа инде киңәш иттеләр. Бөтен тәмен татырсың, яшеңдә әле яш дип, миңа 28 генә яш. Шуңа күрә инде яш ягында авырлыкны кичерү әллә ни катлаулы булмас. Без инде физик яктан да тәгә әзерләндек, рухи яктан да әзерләндек. Шуңа күрә бу хаҗ җиңел эш түгел. Хәтта бер галим дөя өстендә утырып барган халәтеннән бу хаҗмын инде бу дип уйлап, җитешә дә җыю бара хаҗга. Шуңа күрә без инде автобус белән бару, самолет белән бару, ул безнең өчен барыбер теге бик зур җиңеллек. Шуңа күрә монда инде әзерлексез шулай ук барырга ярамый, ләкин инде хаҗ авыр дип әйтмәс идем. Пешикме дип сыйры сатарга уйлады да, сыйры саткан акчага хатын әйтеп барып кайт диде. Насыйп булды. Куркытмыймы хаҗ? Куркыта инде. Пасияга мәсәлән. Нинди сөйлеп китәләр инде, андар үтә булыр микән, Аллаһ Тәгалә кабуллар кылыр микән дип инде. Аны авырлыклар бар, ни сынау бит, Аллаһ Тәгалә сынау бит безгә. Тустан үтә алсак, шәт иншаллаһ кабулларын кылар Аллаһ Тәгалә. Үлебез дине. Кайда бит төрле вакыйгалар була, төрле хәлләр була. Менә шул яклары куркытмыймы? Аллаһ Тәгалә ни язган инде, аны узып булмый. Менә без хәзер әйе, хаҗ йолалары билгеле булган 5 көндә үтелә. Әмма ләкин менә без хәзер хаҗ аенда яшәп киләбез. Без хаҗ сәфәренә чыктык. Бу бәйрәм безнең өчен. Без хаҗ сәфәренә чыгабыз. Без каядыр ниндидер бер күт кыздырырга бармыйбыз. Без барабыз Аллаһ юлына. Аллаһ субханаһу ва тааланың йортына, Кабатулла янына. Пәйгамбәрбез сәллаллаһу алейһи ва сәлләм яшәгән урын, Коръан-ы Кәрим ингән урын. Шуның өчен кая барганыбызны белик, шуны аңлыйк, шушыларга ниятлик. Бейджикларын әзерлейбез, әлхамдуллахи шөкер. Менә бу безнең хаҗиларыбыз, думырты хаҗ белән баручылар, алар менә күрәсез, сумкалары да, бейджиклары да, барсы да менә күренеп, аңлашылып тора. Әлхамдуллахи шөкер. Менә әллә каян безнең хаҗилар күренеп тора, балкып торалар. Якты нур кояш кебек, әлхамдуллахи шөкер. Менә Татарстаннан икән күрсәткән байраклы бер инде атрибут. Була-була, барсы да була, байраклар була, ни флаг була бит инде, төрле ниләр, әләмнәр иншаллаһ. Продолжение следует...